Исен, сіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Лилия Гатсина алға таба қойбір темалар турында қысқаша. Яңа шәһәрнең 7-03 йортында яшәүчеләрнең бер өлеше кайнар сусыз, икенчеләре салкын сусыз калдылар. Моның сәбәбе нидә? Син татарча сөйләшәсеңме? Яршаллы татарча диктант бөтен дөнья акциясына кушылды. Цивилизацияның уңайлыкларынан мәхрум калдылар. Шалда коммуналь авария булган. Яңа шәһәрнең 7-03 йортында яшәүчеләрнең бер өлеше кайнар сусыз калган, бер өлеше салкын су белән тәэмин итүдән дә мәхрум. Моның сәбәбе нидә? Суны кайчан бирәчәкләр? Бу сорауларга җавапларны чыгарылышның беренче материалында яңгыратырбыз. Авария 7-нче катта булган. Игорь Чертковка хәбәр итүләренчә, янәсе аның санузелда гофрысы тишелгән, шуның аркасында аскы катлардагы күршеләрне су баскан. Ләкин гофрны алыштырганнан соң да вазгыять үзгәрмәгән. Чаллы сүзләренчә, ул коммуналь хезмәткәрләрнең турба үткәргечне тикшерүен таләп иткән. Наконец-таки нашли причину, срезали чугунную трубу, сделали пластиковую трубу, поставили, то есть вот этот тройник, разводку, все поменяли и все перестало течь. А утверждали, что проблема в гофре в унитазе. В итоге сколько специалистов ставили неправильный диагноз, и это продлилось на 5 дней, почти неделю. 7-03 йортында яшәүчеләрнең бер өлеше бер атнага диярлек кайнар сусыз калганы, берничә сәгать буе салкын суда булмаган. Коммунальчылар аны су басу булмасын өчен сүндергәннәр. У нас капало с потолка в туалете, потом с ванны начало капать. В один вечер вообще отключили и холодную, и горячую, без предупреждения соседей, получается, квартирантов. Никого не предупредили, просто отключили воду. Это просто катастрофа. Я не могу понять вот такого момента. Аварийная ситуация – это ситуация экстренная. Значит, она должна устраняться экстренно в тот момент, как она возникла. А какие могут быть тут выходные, какие могут быть праздники? Почему это все переносилось? Почему они не принимали меры в тот момент, как только им было сообщено о проблеме? Проблема турында халык шунда ук коммуналчыларга хәбәр итә, ләкин алар җавапка гаҗәпләнә. Аларга машина белән су китермәячәкләре турында хәбәр итәләр. Салкын суда юк, кайнар суда юк. Безгә керделәр, күршеләргә. Компания эшләми дисәң инде булай була. Алар эшләмиләр, селкенмиләр дә, без сусыз утырдык. Менә шулай. Сусыз 5 көн тордык. Бөтен кешеләр су булганда бездә су юк. Бернинди җылы су юк. Менә без картлар, сирле кешеләр ятаймы, җылы су постоянно кирәк, җуарга кирәк аны. Вазгыятны идарәче компаниядә аңлаттылар. В жилом доме 703 отключение холодного и горячего водоснабжения 2 ноября было связано с неисправностью трубопровода водоотведения в одной из квартир. Доступ к трубопроводу водоотведения отсутствовал. Имелась необходимость демонтажа отделочных материалов, за которыми расположены общедомовые инженерные сети. Холодное водоснабжение восстановлено утром следующего дня. После предоставления доступа ремонтные работы произведены, горячее водоснабжение восстановлено. 7-03 йортында яшәүчеләр хәбәр иткәнчә, бу алар очрашкан бердән-бер генә проблема түгел. Шуңа күрә алар хәтта коммуналчыларны аларның барлык проблемаларына җавап бирә торган кешеләргә алмаштыру турында уйлыйлар. Лилия Гатсина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабизей, яңалыклар. Республика магистральләргә кышка хезмәт күрсәтүгә әзер, техника тикшерелгән, реагентлар әзерләнгән. Быел Татарстанда юллар төзүгә, ремонтлауга һәм карап тотуга 82 миллиард сум юнәлдерелгән. Шуның 8 миллиард сумнан артыгы имин сыйфатлы юллар милли проекты кысаларында. Чаллы агломерациясында 12,4 километр озынлыктагы 3 объект ремонтланган. Аларга 1 миллиард 200 миллион сум бүлеп бирелгән. Яшьлек проспектында эшләр төгәлләнгән. Капитальный ремонт автомобильной дороги Малая Шильна, Большая Шильна. Ряд будет у нас в данном случае переходящий объект, набережные Челны, водозабор. Работы по нему будут продолжены на следующий год. То есть это один объект, он у нас является переходящим, по остальным объектам работы завершены. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, норматив хәлдәге юллар өлеше 70%-тан 85%-ка кадәр арткан. Еще одним направлением национального проекта «Безопасные и качественные дороги» – это внедрение интеллектуальных транспортных систем. В текущем году объем по внедрению составил 141,5 миллиона рублей. Обустроено 19 светофорных объектов адаптивной системы управления дорожным движением, 13 в Казанской агломерации, 6 в Набережно-Челнинской. Республикада юл эшләре киләсе елда да тормыш өчен инфраструктура милли проекты кысаларында дәвам итәчәк. Лилия Гатсина, Елена Камалова, яңалыклар.
Син татарча сөйләшәсеңме? Бүген теләгән һәркем татар телен белүен тикшерә алды. Мишаллы татарча диктант бөтен дөнья акциясына кушылды. Анда студентлар, мәктәп укучылары, оешма предприятие хезмәткәрләре, шулай ук башкарма комитет хезмәткәрләре дә катнашты. Сәгать 11 бүген эш киңәшмәләре урынына башкарма комитет хезмәткәрләрендә татарча диктант. Чарада төрле өлкә хезмәткәрләре катнаша. Татарча диктантта елда катнашабыз без. Үзем теләп килдем, чөнки татар телендә укыдым, татар мәктәбе бетердем. Көллияттә укыганда да татар төркемендә укыдым. Шуңа күрә курыкмыйм, яза алырмын дип уйлыйм, борчылмыйм да. Елда язам 5-кә, Аллага шөкер. Бүген мэр ярдәмчесе Ромил Халимов та татар теленнән белемнәрен тикшерә. Акциядә ул ел саен катнаша. Мен инде үземчә уйлыйм, татар әдәбиятына, татар теленә мәхәббәтем шул укыган вакытта туды дип. Бүген инде менә шушы чарада һәрвакыт катнашкан кебек катнашам. И үземне инде шушы чарада катнашырга тиеш кебек кеше кебек хис итәм. Текстны Гали Акыш исемендәге 84-нче лицей-интернат директоры Фирдүсә Аюпова укыды. Катнашучылар танылган татар язучысы Шәриф Камалның «Матур туганда» әсәреннән үзек яздылар. Быел татарча диктант өчен Шәриф Камалның «Матур туганда» дигән романыннан үзек алынды. Гомумән Шәриф Камал ул хикәягә нигез салучы авторлардан санала. Шуңа күрә текст бик кызыклы дип уйлыйм, авыр түгел. Татарча әзрәк белгәннәр өчен дә, бик яхшы белгәннәр өчен дә таныш түгел сүзләр юк. Шуңа күрә бик кызыклы текст, бик рәхәтләнеп язарлар дип уйлыйм. Акция бөтен дөнья буйлап уза. Шулда татарча диктантны 20 меңгә якын кеше язган. Нәтиҗәләр ай дәвамында татарча диктант сайтында билгеле булачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Календарда ноябрь, демәк кыш инде якын, стиле һәм шул ук вакытта уңайлы аяк киеме сатып алу өчен менә дигән мөмкинлек. Яршалда Белорус аяк киемнәре ярминкәсе, Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен, ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен кышкы аяк киемнәренең зур ассортименты. Барлык модельләр да натураль күннән, төрле төстә һәм төрле үлчәмнәр. Иң мөһиме теләсә нинди матди мөмкинлеккә. Сатучы консультантлар тәкъдим иткән һәр аяк киемен сатып алучылар рәхәтләнеп киеп карый. Профессиональ белгечләр һәркемгә шәхсән сайлый ала. Бирдә хәтта иң таләпчән сатып алучыга да аяк киеме табып була. На нашей выставке большое поступление зимней коллекции. Ботинки и сапоги на проблемную ногу утеплены натуральной овечьей шерстью, что согреет ваши ноги при самых низких температурах. На всех моделях стоит элемент регулировки толщины голени, чтобы вы могли регулировать ее по своей ноге. Подошва из полиуретана на литиевой основе, которая не скользит и не дубеет на морозе, всегда остается мягкой и гибкой. Күп кенә сатып алучылар Белорус аяк киеме сыйфатын бәяләргә өлгергән инде, шуңа күрә монда кабат-кабат әйләнеп киләләр. Здесь лучше, чем по магазинам ходить, там все такие жесткие какие-то. Это здесь мы уже привыкли. Белорус аяк киеменнән тыш бирдә төрек текстилен дә сатып алырга мөмкин. Әйдәгеләрне җылы плед, юрган һәм мендәрләр белән сөендергә була. Представляем вашему вниманию подушку с микрогелевым наполнителем, который быстро восстанавливает свой объем после сна и обладает высокой воздухопроницаемостью. Это позволяет коже дышать и предотвращает накопление влаги. Материал подушки 100% хлопок, который не накапливает запахи и легко стирается. Подушка имеет среднюю степень поддержки, что позволяет ей адаптироваться под форму головы и шеи, обеспечивая оптимальную поддержку и комфорт во время сна. Белорус аяк киеме күргәзмәсе 9-дан 18 сәгатькә кадәр Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Шулы, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красный икра, царская рыба. Все от производителя. С 11 по 16 ноября. ТЦ «Грин», первый этаж. Остановка «Глобус». Центр занятости населения приглашает 14 ноября на ярмарку вакансий. Молодежный центр НУР 102. Начало в 10 часов.